Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? Тотылган балык гомердән кыйммәтрәкме? Балыкчылар юка бозга чыгуларын дәвам итә. Хәзер күп функцияле үзәк хезмәткәрләрен өйгә чакыртырга була. Мондый хезмәт Чаллы халкына күпмегә төшәчәк. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 86 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 8 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 1 февральгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 16132 очрагы билгеле. Аларның 12623 терелгән, 98 узган тәүлектә. Чаллы башкарма комитетында гыйнварда җылылык өчен түләү югарырак булачак дип кисәттеләр. Декабрь белән чагыштырганда түләү якынча 6,5%-ка артачак. Декабрьдә һава температурасы -10,7 градус иде. Гыйнварда без түбәнәюне күрәбез һәм ул 11,5 градуснан тәшкил итә. Гыйнвар температурасы декабрь белән чагыштырганда шәһәр буенча уртача тәүлек температурасыннан түбәнрәк, түләү артачак, әмма без күргәнчә ул азга гына якынча 6,5%-ка дип аңлатты башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илья Зуев матбугат конференциясе барышында. Хөкүмәт башлыгы Михаил Мишустин кайбер федераль социаль пособиеләрне индексацияләү турында карарны имзалады. Шулай итеп, 1 февральдан айлык акчалата түләү 4,9%-ка артачак. Аны федераль ташламалардан файдаланучы 14 миллионнан артык Рәсәй кешесе алачак. Индексация балалы гаиләләр өчен кайбер түләүләргә дә кагылачак. Алар арасында бала туганда бер тапкыр бирелә торган пособие, балаларны карау буенча айлык түләү, йөклелекнең иртә срокларында медицина оешмаларына исәпкә баскан хатын-кызлар бер тапкыр бирелә торган пособие, шулай ук балалы гаиләгә тәрбиягә тапшырганда бер тапкыр бирелә торган пособие. Моннан тыш, февраль аенда җирләү өчен каралган түләү 6424 сум 98 тиенгә кадәр артачак. Социаль түләүләрне индексацияләүгә барлыгы 435 миллиард сум акча юнәлдереләчәк. Термометр күрсәткечләре өскә күтәрелү сәбәпле бозга чыгу аеруча да куркыныч, әмма үз сәламәтлегенә генә түгел, тормышына да куркыныч янавын барлык балыкчылар да аңлап бетерми. Бүген алаттан тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре чираттагы рейдка чыктылар. Әлеге чарага безнең шуры төркеме дә кушылды. Түбән Кама ГЭСының Түбән Биев участогы бүген очраклы гына сайланмады. Исегезгә төшерәбез, 2017 ел азагында бирдә фаҗига булды. 3 ир-ат балык тотканда боз ватылып, шәһәрдәшләребезнең берсе генә могҗизалы рәвештә генә коткарып калынды. Бирдә балык тоту һәм бозга чыгу катгый тыела. Рыбалка в Нижнем Биефе, Нижнекамской ГЭС, не только небезопасна, да, но и запрещена законом федеральным законом о рыбалке. Так же, как видим здесь, люди ставят свой автотранспорт, что тоже запрещено законом. Водоохранная зона в данном месте 200 метров, ближе чем 200 метров нельзя парковать транспорт. Бу урыннарда көн сайын су дәрәҗәсе үзгәреп тора. Бер участокта боз калынлыгы 30 см булса, 2 адымнан ул 3 см гына булырга мөмкин. Хәзер без катламы ныклы түгел. ГИМС хезмәткәрләре балыкчылар күзәтчелеге һәм полиция белән берлектә атнага 2-3 тапкыр ваемсыз балыкчыларны тота. На сегодняшний день составлены сотрудниками полиции 5 протоколов. Они, скорее всего, придут на комиссию. Комиссия рассмотрит материал административный и вынесет свое решение. По этой статье минимальное наказание – это 2500 рублей. Су астына киткән очракта курку белән генә котылып булмый дип искәртә коткаручылар, хәтта жилетлар да һәлакәттән коткармаска мөмкин. Салкын суда 5-8 минуттан соң җан тәслим калырга мөмкин. Шуның өчен дә шәһәрдәшләрне сак булырга өндиләр. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Чаллыда күп функцияле үзәк хезмәткәрләре шәһәрдәшләрнең өенә барып та хезмәт күрсәтә ала. 2 айдан артык вакыт эчендә шундый 100-дән артык чакыру теркәлгән. Исегезгә төшерәбез, элегрәк күп функцияле үзәк белгечен документларны рәсмиләштерү өчен теләсә кайсы уңайлы урынга казанлылар гына чакырта ала иде. Чаллылар күчмә кабул итү хезмәтеннән ничек файдалана ала һәм бу күпмегә төшәчәк, тулырак Лилия Гатина материалында. Здравствуйте. Здравствуйте. Мы к вам на выездной прием. Проходите.
Анна Князева декрет yolunda ул 5 яшьлек һәм 4 айлык балаларын тәрбияли. Пандемия вакытында 2 кечкенә бала белән социаль учреждениеларга йөрү куркыныч. Шуңа күрә белгечләрне өйгә чакыртырга булдым дип белдерә Анна Князева. Из соцсетей узнала, что в МФЦ есть выездной прием. С детками, конечно, с маленькими неудобно ходить и небезопасно. И вот я оформила. Ко мне пришли сотрудники, и будем оформлять сделку. Это очень удобно и безопасно, конечно же. Сейчас мы с вами будем составлять договор купли-продажи. Для составления договора потребуется ваш паспорт, правоустанавливающие документы на объект. Күчмә хезмәт күрсәтү исемлегендә барлыгы 70 хезмәт исәпләнә. Самые актуальные из них – это услуги ФСС, Фонда социального страхования, услуги ЕСЯ, это подтверждение личности на портале госуслуг Российской Федерации, и государственная регистрация. Причем, когда мы говорим о выездном приеме, речь идет не только о территории набережных Челнов. Мы выезжаем также по Тукаевскому району. Самый у нас дальний выезд был, наверное, километров 60 от города. Гаризаны тутыру өчен 8-843-222-06-20 телефоны буенча кул үзәккә шалтыратырга кирәк. Шулай килешүне шәһәрнең теләсә кайсы офисында төзергә була. Күчмә кабул итү барышында күп функцияле үзәк хезмәткәрләре документлар кабул итә, гариза формалаштыра, яисә хезмәт күрсәтү нәтиҗәләре буенча әзер документларны тапшыра. Ташламалы категория гражданнар, сугыш һәм хәрби хәрәкәтләр ветераннары, инвалидлар, хәрби пенсионерлар өчен күчмә хезмәт күрсәтү бушлай башкарыла. Лилия Гатинер, Сергей Кищенко, яңалыклар. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Алина Валиева сезгә уңышлы эш атналары теләп сау булашам, исән сау булыгыз. С 28 января по 7 февраля. Экспокама. Продажа алтайского меда. При покупке 3 килограммов меда, 1 килограмм цветочного меда в подарок. 3 литра цветочного меда, 1000 рублей. 6 марта. ДК КамАЗ. Легендарная и загадочная группа «Белый орел». Телефон 54 34 45. Медицинский центр Ликон Плюс. Все виды медицинских услуг. 35 врачей-специалистов. Собственная лаборатория. Физио и процедурные кабинеты. Рентген, КТ, УЗИ. Звоните 47 58 48.